Кызлар, республикабызның төрле төбәкләреннән килгән сөйкемле туташларыбыз. Исәнмесез, кадерле кунакларыбыз, хөрмәтле җирү әгъзалары һәм җирмешәнлеләр. Хәерле көн телибез барчагызга да. Кояшлы көн телибез гөлләргә. Сөйкемлек телибез яшь кызларга. Атлылык сезгә, егетләр. Хөрмәтле дуслар, тагын бер кат сезнең көчле алкышларыбызны сорыйбыз. Безнең иң матур, иң уңган кызларыбызга. Сезнең көчле алкышларыгыздан безнең Нурлат районыннан килгән шибәр кызыбызга. Сезнең көчле, тохамас алкышларыгыз иң шибәр, иң уңган Алексеевск районыннан килгән гүзәл затыбызга. Алкышларыбызны бүләк итәбез. Безнең районда бүген кунакта булган, шулай ук уңган, матур Әлки районыннан килгән безнең гүзәл затыбызга. Сезнең көчле алкышларыгыз Яңа Чишмә районыннан килгән, шулай ук безнең уңган булган, матур гүзәл затларыбызга. 1997 елның 12 майында Фәния белән Хәлил гаиләсенең зур шатлыгы булып, кечкенә кыз бала дөньяга аваз сала. Аңа Рания дип исем бирәләр. Бик матур тату гаилә булып яши башлыйлар алар. Һәр иртә әтиләрен эшкә озатып, әнисе көнен кышчыгын карап, әтисе кайтышка тәмле ризыклар пешереп үткәрә торган була. Ә көннәрдән бер көнне тәрәзәдән күрше хатынының үзәк-үзгеч тавыш белән кычкырып килүен ишеткәч, ана атлып каршысына чыга. Хәлилнең юл һәлакәтендә вафат булды дигән хәбәреннән соң дөньяның асты өскә килә. Язмыш шулай язгандыр күрәсең. Кечкенә Ранияне әбисе Факиягә үз канаты астына алырга туры килә. Рания бик тыйнак кыз булып үсә. Кечкенәдән җырлар җырлап, шигырьләр сөйләп, әбисен шаккаттыра. Әби, мин үскәч артист булам, мине зәңгәр экраннардан карарсың дип вәгъдә бирә кыз. Яшьтән үк әбисе Ранияне дугалар укырга өйрәтә. Дугаларыңны укуыңнан ташлама, һәрвакыт үзеңә юлдаш булсын ди әби. Үсә барган саен Ранияның сәхнәгә чыгу теләге көчәя бара. Укытучылар да яраталар кызны. Сәхнәгә тәүге адымнарын ясарга нәкъ менә алар ярдәм итә. Җыр белән бергә театр түгәрәкләренә дә йөри башлый кыз. Театр тормышының яменә әверелә. Мәктәпне тәмамлагач, хыялымны чынга ашырам дип, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының музыка факультетына укырга керә. Иң яраткан дәресләре театр һәм режиссерлык белән бәйле була. 2018 елның Идел йорт конкурсында 30 имән үз эшчәннәре театр коллективы катнашып, Казанда Туфан Миңнуллин йөрәк маем дигән дип аталган тәүге спектаклен тәкъдим итә. Рания өчен бу зур уңыш һәм куаныч. Буш вакытын кыз табигать белән үткәрергә ярата. Кечкенәдән ул тауларга гашык. Күңел тынычлыгында тауларның иң югары ноктасына утырып, салкын җиленнән таба. Ә бүгенгесе көнне кыз яллар сайын авылына әбисе янына кайтып йөри. Факия би аның зур таянышы һәм терәге. Ә кыз әбисенең горурлыгы. Салкын бер көнендә мин дөньяга чыгармын. Шаян кызның шуклыкларын әнием генә беләдер. Йылдызлыгын көҗемегез шуннан килә үҗәтлек. Ә миндәге кирелек 5 кешегә җитәрлек. Туган илем татар иле, ханнар, султаннар иле. Тукай Илһам Әлфияли, горур яшәр татар теле. 100 ел бәйрәм елы илдә, нәтиҗәләр үсә бара. Рәсәйбез уртасында балкый безнең баш кала. Арбузов һәм Бутлеровлар безнең якта туганнар. Шәймиев һәм Миңнеханов биләрдә күп булганнар. Урман асты шунталысы, билер ягы төбәге. Мин дә шунда яшәп ятам, татар кызы шибәре. Рәмилә,
Нинди сихри, тылсымлы исем. Тамырлары белән гүзәл табигатьле, шал тарихлы әлки якларыннан ул. Аның күңел дөньясы ачылмаган сәнгать әсәре. Җырга моңга гашыйк булу ныклы гаилә кочагыннан, горурлыгы сихри таулардан, тыйнаклыгы алсу таңнардан. Бу дөньяда яшь генә татар кызы булып булмый, моның өчен татар кызы булып туарга кирәк ди Рамилә. Исәнмесез, хәерле көн. Шулай башлыйм сүземне. Әлки кызы Рамилә дип таныштырам мин сезне. Мин бер татар кызы, кичкенәдән гашыйкмын мин җырга, биюгә. Бетерелеп китәм, эй Рамилә, җырла әле диюгә. Ия булам, шах майдан мин, яңа Шишмә районы. 4 гаиләле безнең бала, авылыбызның даны. Кичкенәдән эшләп үстем, әниемә булышып, энем сеңлемне карап, герләрендә юшып. Тирә-юньдә һич тиңнәр юк без ясаган тортларга. Матур итеп бизәк ясыйм аларга. Ашарга да кичкенәдән гаиләдә мин пешердем. Билбәнен дә, бәлешен дә әйбәт итеп өлгерттем. Әниемнең кулы алтын, миңа даңның күчкән. Бик тә матур килеп чыга, һәр киемем үзем теккән. Табигатым ишхан ирек, матларымда сура үстерде. Исән чакта назлы җилләр сыйпап, яз кояшы миңа елмайды. Чизле башкан Шишмә тавышлары, җырчы кошлар күңелен яулады. Май чәчкәсе белән җиргә тудым мин, табигатьнең моңын мин тоям. Җанга чәчкәсе белән җиргә тудым мин, авызына кушып җыр сузам. Татар кызы, күк чәчәктәй күзләрең, мин бит синең күзләреңне язларымнан күзләрем. Татар кызы, күк чәчәктәй күзләрең, мин бит синең күзләреңне язларымнан күзләрем. Кышлары дәртлерәк сайрый, кызылары булган җирләрдә, кызылары колагына гына ачылалар серләрдә. Мин халкымның шешкә күңеленнән бал кыртыдай инҗе җыямын. Җыямын да шушы инҗеләрдән хуш исле бер кәрәс куямын. Халкыма хас моңлы җырлар җырлау, ал чәчәкле гөлләр үстерү, иң яраткан шөгыльләрем минем. Һәм дә гаделлекне үз күрү. Җырлый гөлләргә су сибәм. Җырлый эшкә барам мин. Буш вакытта булган моңнарымны тәмле ризыкларга салам мин. Шул ашларның иң тәмлесе булган кош теленә рәхим итегез. Бисмиллалар әйтеп әзерләнгән, рәхәтләнеп авыз итегез. Халкыбызның йөзе, тарихы, шәкче атлы тәмле ризык, өстәлләрне бизәгән, бавырсагы шундый тәмле, эреп китә телләрдә. Шуңа аны безнең халык өстәлләрдән өзмәгән. Беренче сорауым. Кайсы илдә яшәр идең, ни өчен? Нишләп әле мин чит илгә китәргә тиеш ди? Үземнең якта, үз илеңдә үз көең дип әйтәләр бит әле. Әлбәттә, үземнең илемдә яшәр идем. Һәм икенче сорау. Казан 1000 еллыгын ничәнче елда билгеләп үтте? Хәзер Казанга ничә ел дип сораганнар? Әйтсәм ялгышырмын, әйтмәсәм гафу итәрсез дiyem. Хатын кызга көчле булу кирәкме? Әйе, дип уйлыйм. Хатын кыз көчле рухлы булырга тиеш. Казан ханлыгына кем нигез салган? Казан ханлыгына иң элек булгарлар нигез салган дип. Гаиләсен нинди итеп күрәсең? Нинди гаилә корырга теләр идең? Идеал татар гаиләсе
Ул тату булырга тиеш, эшчән, бер-берсен яратып яшәргә тиешләр, бер-берсен хөрмәт итеп, шунда гына идеаль гаилә була дип уйлыйм инде мин. Икенче сорау. Бирне биргән бикә килен, бирне бирмәгән шәүкә килен. Татар кызы бирнәсендә нәрсә булырга тиеш? Татар кызы бирнәсендә мендәр, юрган, шар бит булырга тиеш. Томашчылар, минем беренче соравым. Башка милләт вәкиле кияүгә чыгарга тәкъдим итсә, нәрсә дип җавап бирер идең? Ни өчен? Җавап бирер алдыннан мин сорар идем, син минем динемне кабул итерсең микән дип. Чөнки минем уйлавымча, ике төрле милләт бергә бәхетле була алмаслар дип инде. Икенче соравым. Татар композиторларын ата. Сара Садыкова, Җәүдәт Фәйзи. Ayda sen yürüysün, elini bilmişsin, sağındır bitsin, işin geçmişsin. Ayda sen yürüysün, elini bilmişsin, sağındır bitsin, işin geçmişsin. Sen yanımda olsan, nazlarını duysan, dünya kanatlara varı ike bulsan. Sen yanımda olsan, nazlarını duysan, dünya kanatlara varı ike bulsan. Aylarına Aşiyet tüplerinde Gülüşiyet tüplerinde Sular sidirüstü elleri derrezet tüplerinde Ağlarını anmadan Güllerinde yamanan Yıktımızdı yarası Yıldızdır dayanan Kutulanın sular kırıp Arabak digenine Aşanmalı sigizlerine Yaratan digenine Hoppa Бөек җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтә. Хөрмәтле тыл ветераннары, кунаклар, сугыштан кайтмаганнар һәм сугыштан яралып кайтканнар, вафат булганнар өчен 1 минут тынлык.
Şabatadan tüzden suğa batıp, yazgı şeşü jiter aldından, шығып gitken iken Simenege, xotin kızlar bizning oldan. Sıyırları yolda yatıp kalgan, jilkelerge küşken Simene, bu turda bugün silegende, enkey xoman yılap jibere. 40-50 şakırım yazgı suda, qayta olmasan elini aşkala. Xatınlardan tek birgine hasret, her yurt sayın kide oş bala. Suğuşup yerigen şaklar, bizning yanga tuğan yıl bulgan. Kozlar gidi jılı yakar, Türkümleri bilir gel birge. Kozlar gidi biz yakın dostlar, Sağınışıp kildik görüşerge. Unutulmazlık yaşlı